Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез очрашу урыны Казан тапшыруын карыйсыз. Әлеге тапшыруыбызда без сезне һәр вакытта да чит төбәкләрдән килгән милләттәшләребез белән очраштырабыз һәм аларның тормышлары, көн күрешләр хакында белешәбез. Бүген исә безнең кунагыбыз Латвиядән килгән милләттәшебез, Латвиядә гомер итүче татарларның Идел оешмасы җитәкчесе Ринат Ахунов. Исәнмесез, Ринат әфәнде. Исәнмесез. Казанда сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Сез Казанга килдегез, ә менә Латвиядәге милләттәшләребез ни хәлләрдә калганда? Мин дә бик шат килергә Казанга. Латвиядә безнең оешмага 28 ноябрьдә 31 ел тулды. Безнең оешма Советлар Союзының территориясендә иң зур булып чыга. Безнең 31 ел эчендә уже син яшь кеше түгелсең, син уже җиткән кеше кебек буласың. Ниндидер бер тәҗрибәсе бар инде аның татарларны җыю, берләштерү буенча бит. Мин оешманың рәисе Озака 10 ел, 2009 елдан бирле. Шул арада без кыен вакытларда булды, җиңел вакытларда булды. Эшне алып барабыз. Ел сайын менә яңа ел беткәч, уйлыйсың, яңа ел бетте, эшләр бетте, но яңа ел узгач, яңа ел килә, яңа эшләр башлана. Менә хәзерге вакытта безгә апрель аенда кирәк әзерләнергә Европа Татар альянсының җыелышына Рига шәһәрендә булачак. Һәм безгә бөтен үзебезнең эшләрне алып барырга Татарстанның 100 еллыгы буенча. Менә мин үземнең фикер буенча уйлыйм, ничектер без тырышып әзерлибез үзебезнең якта экспозицияны, безнең төп халыкны, калган безнең төрле халыкларны кайсылар яшиләр Латвия җирендә, безнең Латвия төрле халык оешмасында керәләр ассоциациягә. Без кешеләрне күрсәтәбез, ничек безнең дәүләтнең ничек туды, ничек ул бу вакытларда узды. Әлбәттә, бу эшегездә сезгә зур уңышлар теләп калабыз, Ринат әфәнде. Хәзерге вакытта безнең Латвиядә 2800 татар яши бит. 2800, аның 2000 яши Рига шәһәрендә, Латвиянең баш каласында, калганы 800 Латвия территориясендә таралган, анда төрле шәһәрләр бар. Менә безнең Даугавпилс шәһәре бар, анда Ватан татар оешмасы бар. Венспилста да татар халык бар, но ничектер аларны кирәк әзерләп үзләренең оешманы, чтобы алар официаль эшләсеннәр. Алар бик күп еллар җыйналар, кешеләрне җыялар, но әле бу вакытта ничектер аларның кешеләре җитәлмәде үзләренең оешмасын оештырырга. Но менә Алла ярдәме белән дә быелны да тырышырбыз, ничектер аларны бу эшне бетертергә. Ни дәрәҗәдә актив Латвиядә татарлар? Бездә актив күбесенчә безнең татар ханымнары. Менә безнең Озака ел 5-6 ел безнең бар ансамблебез дуслык, йөрибез төрле чараларга, чыгышларны ясыйбыз. Һәр җирдә дә хатын-кыз әгәр дә актив икән, анда тел дә саклана, анда гореф-гадәтләр дә саклана, анда балаларда тәрбия дә барлыкка килә. Менә сезнең бу хатын-кызларыгыз яшьләрне туган телебезне саклап калуда, гореф-гадәтләребезне саклап калуда ничек үзләренә тарта, нинди чаралар оештыралар? Мин сезгә әйтәм шундый сүзне. Ана теле. Дөрес әйтелгән, ана теле. Ул күбесенчә тел ана аша керә. Кемнең анасы татар, теге баланың бар ничектер, мөмкинчелек булса, баланы тырыша ул өйрәтергә үз теленә. Хәзерге вакытта бит кыенрак, ничек мин татар телен ничек өйрәнеп калдым? Мине ел сайын алып кайттылар авылга.
Кайсы якка бу? Башкортстанның Әлшәй районы Слак дигән авылына мине алып кайттылар. И мин шул арада татар теленә өйрәнеп тә калдым. Минем әти Әгриж районыннан, Боржы дигән авылыннан. Вот мин ике авылга йөреп, мин уже бәләкәй чактаным күрдем ике төрле тел, ике диалект. Менә ничектер белергә кирәк, татар теле бит ул әзрәк тә төрлечә, төрле якларда торган татар теленең үзенең диалекты. Но бар әдәби татар теле. Менә 2002 елны беренче тапкыр мин килдем Казанга, тиге сознательный возраст белән. Менә телевидениедән ишеттем татар телен, әдәби татар телен. Башта ничектер бик кыен булды аңларга. Авыл теле бит ул, авыл теле, әдәби теле. Менә интернет ресурслар булгач, менә хәзерге вакытта без ТНВ каналын тәлинкәдән, интернеттан карый алабыз. Менә шул вакытта безнең бар инструмент татар телен ишетергә, күрергә, ничектер кешедән теләк кирәк. Теләк булмаса, бар да була. Но теләк булмаса, но ярдәм дә вот кирәк методический, как материалмы. Ну, син татар телен ишетә торсаң, синең ул үзеңә сеңә. И аннарсың сиңа җиңелрәк тә татар телендә эшләшергә була. Якшәмбе мәктәпләр эшлиме? Хәзерге вакытта юк. Оешма оештырылгач 89 елдан 93-кә кадәр 4-5 ел якшәмбе мәктәбе эшләде. Хәзерге вакытта менә оешмада калды, библиотека. Анда мин вот күрәм, кешеләр үз вакытында алып килгән китаплар, анда төрле классика китаплар, әкиятләр, бу китаплар буенча кешеләр ничектер тырыштылар укырга, өйрәнергә татар теленә. Хәзерге вакытта вот аннарсың дингә кайту, гарәп теле китте, и үзебезнең татар теле ничектер икенче планга китеп барды. Планда бармы туган телне яшьләр арасында саклап калу өчен, өлкәннәр арасында да ничектер аны камилләштерү өчен дәресләр оештыру? Бездә Гөлфия Хурамшина укытучы булды һәр вакыт. Ул хәзерге вакытта уже бик олы кеше. Ул үз вакытында үзенең квартирында балаларны өйрәтте. Менә сезнең хәзерге вакытта эстрада бар, эстрадада Лилиана Газизова, ул татар кызы бит, ул Ригадан килеп институт искусствода бетергән, консерваторияның бетергән магистратурасын, менә татар теленә бит ул өйрәнгән бу Гөлфия апада. Вот кемнең теләге бар, тик кешеләр тырышалар балаларны өйрәтергә, безнең как бы укытучылар бар ул. Ничектер куллармы җитмәдеме, вакыты җитмәгәнме, мин уйлыйм, үзенә һәрбер эшнең үзенең булыр вакыты. Иң мөһиме шул сез әйткән теләк булсын, бит. Ринат әфәнде, аннарысын менә белүебезчә, ишетүебезчә, Латвия татарларында өлкән буынны хөрмәт итү, улы яшькә, өлкән яшькә җиткәннәрне хөрмәтләү дигән матур традициялар да бар. Сездә бит Латвиядә инде 100 яшен тутырган милләттәшләребез дә бар. Менә алар хакында да сөйләп үтсәгез иде. Менә 2017 елны безнең Зәйтүнә апа Ганеевага тулды 100 яшь. Хәзерге вакытта менә киләсе 2020 елны 14 февральдә аңа тула 103 яшь. Ул хәзерге вакытта бик шундый яхшы состояниедә, бик уйлый, бик яхшы телевидениене карый. Менә аның кызы хәзер аңа ТНВ-ны онлайн аша күрсәтә башлады. Менә бу кешеләр безне алып бара алга. Ул үрнәк булып, ул менә ул күрсәтә, что син булырга тиешсең иң беренче татар сакларга татар телен. Син мөселман, сиңа кирәк алып барга мөселман гөрәв-гадәтләрне. Менә шундый кешеләр якын булгач, алар сиңа бик каты критика ясыйлар. Алар курыкмыйлар әйтергә туры сүзне, син дөрес эшләмисеңме, дөрес эшлисеңме. Менә шундый кешеләргә без таянып алга барабыз. Менә 25 декабрьдә безнең Гайша апа Тутынега тула 100 яшь. Ул үзе чыгышы белән Пенза өлкәсеннән, Краснокаменский район Кикин дигән авылыннан. Менә без вот хәзерге вакытта без кайткач, татар оешмасы белән җыенып, аңа кунакка барабыз, өстәлләрне әзерлибез, аның белән җырлыйбыз,
котлыйбыз без аны, но ул үзе койгырып тора. Вот ничек булып чыгайтам, опа, без сине килеп котлыйбыз, син Борчылма. борчылма. Ну, менә Латвиядә безнең президентыбыз ел сайын Латвиянең президенты котлый шуны 100 яшь yetkән кешеләрне. И Рига думасы ел сайын 100 яшьне арткач котлау хатын җибәрә. Шундый безгә традиция, безнең якларда 100дән арткан кешеләр бик күп түгел. Ничектер тырышалар аларга, ничектер аларны шатландырырга. Шул вакытында кешене шатландырганда күреп күп кирәкми. Игътибарда җитә. Җылысыз һәм игътибар. Ринат әфәнде, инде менә без яңа елга атлыйбыз. 2020 ел нинди булырга тиеш дип уйлыйсыз? Һәм сезнең барлык Латвия татарлары исеменнән бүтән милләттәшләребезне котлау мөмкинлеге бар. Котлау нинди була ул яңа елга? Ул бит ел, ул һәрвакыт елдан ел бара, но мин иң беренче телим безнең татар халыгына тазалык. Тазалыктан бит бүтән эш бара. Тазалыктан бара бәхет, озын гомер, Күңел күңел күтәрелгәч аннан сиңа илһам килә, син үзенең аның акчасын да эшлисең. Менә бүтән эш тора тазалыкта. Һәм Татарстанга ничек сезгә кирәк бу кыен вакытларда үзебезнең планканы тотарга, сез хәзерге вакытта Россиянең флагманы, сез күрсәтәгез, сез үрнәкне ничек кирәк алып барырга. Менә бу мин бүтән җирдә сөйлим. Менә Татарстан җирендә бернинди конфликт, бернинди сугыш юк. Бу 100 ел буенча утырган халыклар монда бик яхшы тапканнар үзләренең тормышларын. Безгә бер нәрсә артык күп бүләргә кирәкми. Я, безнең бар шундый, без спорлашалабыз кой бер темага. Но спорлашу сүз көрәш буенча яраграк китәргә тиеш түгел. Гаделлекне эзләү өчен генә булырга тиеш, шулай бит? Рәхмәт сезгә теләкләрегез өчен, рәхмәт сезгә бүгенге тапшырубызда катнашканыгыз өчен. Сезне дә чын күңелдән яңа еллар белән котлыйбыз һәм Латвиядә яшәүче милләттәшләребезгә бик күп сәламнарыбызны юллап калабыз. Кабат Казанга килергә язсын. Менә шулай аралашып, сезнең матур эшләрегезгә сөенеп яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Латвиядән килгән милләттәшебез, Латвиядә яшәүче татарларның Идел оешмасы җитәкчесе Ринат Ахунов иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһиддинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.